Бигрәк мотор җырлый. Ләкин уянырга вакыт. Уятабыз, көлдерәбез. Уйнатабыз сезне без. Без әрсез. Әрсез без. Хо, бір-екі іштіләмі мен? Ишетер әлбәттә хәерле иртәләр. Милләт, сәлам барыгызга да әрсезләр дөрестән дә. Әрсіз біз. Хәерле иртәләр. Әйе, шунан да менә дөресен генә әйткәндә егетләр әзрәк дулкынланам. Сездә бармы дулкынлану? Әлбәттә, әзрәк кенә бар. Бу безнең инде беренче дебют дип атарга да мөмкиндер. Әйдә танышып китик әле, кемнәр соң безнең микрофон артында гомумән нинди әрсез егетләр икән бу yerдә. Мин дигән кеше ул безнең эстрадабызның популяр артисты. Менә шулай дип Ул үзен шулай дип уйлый. Әрсез җегет блогерда булып карады инде, стендаперда булып карады гомумән шун иҗат белән ташып торган кеше Рамил Закиров. Мин булам ул, әйе. Минем коллегам, мин әйдә сине нитим инде теге тәкъдим итим инде. Минем коллегам җырчы поприщесында түгел, ә менә юмор өлкәсендә, стендап өлкәсендә ул үзе КВНчик, үзе алып баручы. Менә хәзер инде ниһаять Татар радиосының алып баручысы, Казан лигасы КВН нинең Казан лигасының җитәкчесе, оештыручысы Фаил Баязитов. Алкышлар монда, алкышлар булырга тиеш. Алкыштадым. Һәм безнең белән шулай юмор белән син дип аралаша торган җегет. Ул да булса шулай стендапер, КВНчик, аннан соң әле күптән түгел ТНТда Лига городов проектында катнашкан җегетебез Рамиз Давыдов. Рәхмәт. Импровизатор әле шулай. Рәхмәт. Нигә миңа кул чапмыйсыз? Рәхмәт. Син ишетмисең, менә безне меңләгән, миллионлаган кешеләр тыңлый, алар барысы да сиңа хәзер кул чаба. Әйе, рульдә барганда кул чаба күрмәгез, рульне калдырмагыз. Әйе. Аны сөйләп мөһим. Әйе, без инде әрсез без дип аталдык, аңлатырга кирәктер, нигә без әрсез икән. Әйе, Фаил, аңлат әле, ни өчен әрсез? Аңлатыйк әле. Әрсез без, монда инде без сүзендә ике мәгънә, ягъни без ул һәм Без капчыкта ятмый. Анысы да бар. Нигә әрсез? Чөнки инде без гомумән Татар радиосында менә бераз яңа формат алып килергә булдык. Бер төрле мәзәкләр, теге очлы мәзәкләр үткән. Әле ул төрттерә дә ала бит. Шуңа күрә әрсез без. Гомумән әйткәндә, без үзебезне әрсез дия алабызмы? Әйтә алабыз. Мен калсам менә мин әрсез. Менә әйтеп үттегез бит. Мин популяр, Татар эстрадасының популяр артисты дип уйлыйм үзем турыда. Менә бу әрсезлекме? Әрсезлек. Менә беләсегез килсә, әле мин социаль челтәрләремдә дә әле менә бүген менә мин Татар радиосының эфирын алып барам, әйме? Кичә мин инде өстәп куйдым Татар радиосы диджее дип. Менә әрсезме мин? Әрсез. Әрсезлек ул икенче бәхет дип әйтәләр бит инде. Әйе, урыслар әйтмешли менә нагло второе счастье диләр бит. Минем уйлавымча дөрестән дә шулай ул. Менә безнең арабызда мин уйлавымча иң әрсезе ул Фаил. Чөнки без менә Рамил белән басып эшлибез, ул килү белән сразу утырды да, урынында белән утыра һаман. Асы әрсез түгел, асы симез дип аталар Менә мин тоже әрсез. Менә Рамил бер нәрсә сөйли башлады. Менә Менә мин любой момент кеше сөйләгәндә сүз кыстырып сразу бүлдерәм. Әрсез. Әйе, без инде тамашачыларга мөрәҗәгать итәсе килә. Кемнәр алар әрсезләр? Әрсез кешеләр кемнәр? Язып җибәрегез әле гомумән. Мен калса менә иң әрсез кеше белән без инде мактанып утырабыз монда. Мин әрсез, фәлән тегән әрсез дип инде. Иң әрсез кешеләр мен калса алар авылдагы почтальоннар. Нишләп? Алар бит квитанция алып керәләр дә, теге 5-6 чашка чәйне эчеп, ашап, бөтен теге бөтен яңалыкларны җыеп чыгып китәләр. Менә алар әрсез кешеләр. Әле булай тигәле. Әйдәгез әле менә Татар эстрадасында иң әрсез артист нинди артист микән ул? Ну, иң беренче булып уйга килә инде ул әлбәттә кем? Безнең танылган мишәр егетебез. Кем? Рафис Калимуллин. Әйе, язым әрсез артист. Ничек кем икән? Менә ничек уйлыйсыз? Яра без үзебезнең фикеребезне бераз соңрак әйтербез, әйбит. Әйе, бәлки язып та җибәрделәр кем ул иң әрсез артист, булмаса тормышта иң әрсез кешенең кем икәнлеген. Тормышта менә әрсезлек кирәк микән? Менә әйдәгез шуның турында сөйләшеп алыйк әле. Миңа калса әрсезлек тормышта кирәктер ул. Чөнки менә бәләкәй чактан әнием дә миңа әйтә, менә күп кенә кешеләр дә әйтәләр, әрсезлек кирәк, әрсез булырга кирәк бу тормышта. Бу тормышта әрсез булмасаң, югары үрләргә менеп булмый дип. Әлбәттә. Баш өстеннән йөрергә кирәк, әрсез булырга кирәк. Менә ничек дип уйлыйсыз? Минем уйламча дөп-дөрес сүз әйтә, әрсез кирәк. Менә
Boshlaston yürü degende менә бездә бит әрсез. Безне менә монда чакырышы кеше булмады без Татар радиосына. Үзебез килеп, аяк белән тибеп ачып ишекне менә кирип утырдык та менә инде хәзер алып барабыз яңа тапшыру. Әйе, менә монда сразу сиңа шелтә килеп иреште әле. Рамыз. Кеше сүзен бүләргә әрсезлек түгел, тәртипсезлек. Аңа бар инде әрсез кешеләрдә әзрәк тәртипсезлек бар бит инде. Зәр пишмакка бастырдык, яме? Әйе, ул пишмакта алып бара. Өстәлнең пишмагында утырам, басып торам. Әйе, әрсез. Языгыз без һәрбер хатларны. Аха, менә монда язганнар. Мин әрсез, әбри кая, кызлар кая дигән. Алар Моны әбри яза. Әбри? Әбри безнең белә. Әбри дә бездә икән. Әбри ул радиодан бер кайчан да китми, ул һәр вакытта да монда. Әбри бит ул теге фантастический четверкадагы теге кумнан барлыкка килә торган ни бар бит инде бер төрле. Әйе. Герой дип әйтәм мин дә. Просто аның комымында күп куелган шул кумнан барлыкка килә любой момент. Татар радиосының сакчысы ул, сакчысы. Ярый, җәмәгать менә танышып та үтик ахыры сайма вроде бик күңелле генә бара. Инде бераз гына җырлар тыңлап алырга тәкъдим итәбез. Янәдән сезнең белән булырбыз без. Әрсез без. Бигрәк матур җырлый. Ләкин уянырга вакыт. Уятабыз, көлдерәбез. Уйнатабыз сезне без. Без әрсез. Әрсез без. Әрсезләр биредә, янәдән сәламлыйбыз сезне без, әрсез без җегетләре. Әйе, әрсезлек. Әрсезлек турында сөйләшкән идек, әйе. Әле әрсез уеннар да әзерләп куйдык сезгә. Бүген инде уеннар да бик күп булыр. Әрсез бүләкләр дә бик күп. Шуңа күрә беренче уенга кергән керешсәк була торгандыр, әйме? Әйе, шартлары нинди? Шартлары бик тә гади, бик кызыклы уен тәкъдим итәбез. Радио театр дип аталачак. Әйе, Мондый хәлнең әле булганы юк. Дебют Юк. радиода беренче тапкыр узадыр дип уйлыйм мондай уенны. Монда нирәк әйтергә кирәк? Мондый хәлнең әле булганы юк иде. Шулай рәхмәт. Шулаймы Фаил? Та шулай. Әйе, радио театр. Ягъни без инде импровизацион театр ясыйсы килә биредә. Ничегрәк эшлибез? Безгә аның өчен шалтыратучы кирәк. Әйе, әлбәттә, иң мөһиме шалтыратучы кирәк. Әйе, шалтыратучы безнең суфлер ролендәрәк булыр. Ягъни без инде алабыз менә Рамис һәм Рамил безнең рольләрдә булыр. Инде безнең шалтыратучыбыз аларга инде кирәк, без аларга мөрәҗәгать иткән вакытта, кирәкле вакытта сүзләр белән, җөмләләр белән, уйлар, фикерләр белән ярдәм итер. Сәбәп белән, әйе. Ниндирәк рәвеш, ниндирәк ситуация булыр икән соң. Безнең Рамил булачак начальник, директор, әйме, һәм директордан Адгул сорарга, ял сорарга керә Рамис. Әйе, мин инде гомумән 10 ел буе заводта эшләгән кеше, беләм нәрсә икәнен, инде теге опыт бар дигәндәй. Мин гомумән эшләмәгән кеше, шуңа күрә мин дә начальник роленә туры киләм буга, әйме? Һәм егетләр, кызлар, менә әйе, аңлатып бетерим инде. Менә шушы Рамис керә. Рамис инде ой буе булай да алдап нитеп яллар, нинди адгуллар бар, бөтенсен алып бетергән, ләкин менә иртәгә аның балыкка барасы бар дуслары белән. Инде ниндидер сәбәпләр уйлап табырга, нинди сәбәпләр уйлап табырга белми, нәрсәләр дип алдырга белми, безнең инде шалтыратучыбыз аларга ярдәм итәргә тиеш булачак. Бармы безнең тыңлаучылар арасында кем инде оста бу эштә теге. Әйе, без инде менә теге театр формасында уйнап күрсәтәчәкбез. Хәзер инде актерлар буларак инде теге мин эш кешесе булам, син инде теге начальник буласың. Синең яныңа керәм дә шул момент миңа сразу булышырга ярдәм кирәк. Әйе. Әйтәсе килә, уйнап күрсәтәбез дигән ул шын хәл. Әйе. Без үзебезнең эфирны видеога да төшерәбез. Без аны Полоском ВКонтактеда без Полоском битенә урнаштырабыз. Әлеге эфирны, шуңа күрә безнең йөзләрне күреп, мен ничек уйналганны күрә алачаксыз. Әйе, шалтыратыгыз безгә, яме? Әйе, әрсезләр, менә гомумән әйткәндә, бу бит инде әрсезлек бит. Сәбәп уйлап табып, каядыр балыкка китү. Әрсезлек бит, әрсезлек. Гомумән әйткәндә, менә әрсезләр бит инде ул, миңа калса, менә әрсезләр ул, менә иртә бит инде безнең бүкеләр бик күбәйме, икенче полосадан менә бурыла торган кешеләр. Менә алар һәр вакытта да минем ачуны чыгара инде. Дөньядагы иң менә каты ачуны чыгара торган кешеләр шул алар менә. Теге обочина буйлап йөрүчеләр. Ну, кайсы бер вакытта була теге КамАЗлар,
обочинаны қоплап қоялар да, менә ул кешеләрне яратам инде машина узармаслык итеп. Қараңыз әлі біз бит шалтыратсындар деп айттық та номерін айтмадық. Бигерәк көңілі келіп шықты. Айтыңыз әлі шалтыратығыз 205 100 һәм 5 номер бойынша көтәбіз сіздер шалтыратулар. Әйе, әрсізлер бойынша сөзін дәвам еткенде ғафу итегіз білдірдім. Әйе, тагын әрсезләр ул беләсезме, мин уйладым да, менә шундый фикергә килдем. Әрсезләр ул менә кассада басып торасың кибеттә, әйбит. Шират җыела, һәм инде кассир икенче кассаны ача, һәм менә ширатта иң соңгы булып торган кеше шул ачылган кассага барып иң беренче булып баса, менә ул әрсез. Әрсіз ул біләсізме кем? Менә иптәш егеден синнән әҗәткә акча алды. Аннан соң берничә көннән тагын шалтырата тагын әҗәткә акча сорый. Менә шулай әрсезлек. Менә мен уйламыйча, әрсез кешеләр ул тагын кыш көне менә быел бит инде бигрәк тә кар күп булды. Син тырыша теге машина куер өчен урын чистартасың, чистартып кына бетерәсең, и шул арада берәрсе килеп баса сразу синең урыныңа. Менә әрсез кешеләр. Ул әрсез түгел, ансаның кәҗә була инде. Ну, алай дип әйтсәң дә була. Ансы да йомшак сүз төсле әле. Аннан соң миндә тагын бер вариант бар. Әрсез ул беләсеңме теге яшь вакытта кызы белән ресторанда утыра да, кызына такси чакыра, аннан соң таксида барганда таксины картадан наличкага күчерә. Без әрсезлек. Әйе, бездә шалтыратучы бар. Исәнмесез? Хәерле иртәләр. Ничек сезнең хәлләрегез? Кайдан чыктыгыз? Әйбәт. Булай булгач сез отмазкалар бик яхшы беләсездер дип уйлыйбыз, безгә ярдәм итә алырсыз дип уйлыйм. Әзермесең спектакльдә катнашырга? Әйдәгез алайсаң, эшләп карыйк, уйлап карыйк. Хәзер тагын бер катнашучыларны аңлатып китәм. Безнең инде радио, театр. Безнең бер начальник Рамил, аның эшчесе инде Рамис Yol sararga kira, lakin endi ул bu oyni әллә ничә отгуллар алып битерде. Аның инде уйлап чыгардай сәбәпләре калмады. Һәм менә Рамис иртәгә иптәшләре белән балыкка барырга дип сорап кергәч, сәбәпләре булмагач сезгә мөрәҗәгать итәчәк. Сез инде бер нәрсә уйлап табып бирерсез инде, яме? Зинхар. Әйдәгез, эшләп карыйбызмы? Әйдәгез. Әрсезләр килә! Радиотеатр. Тук. Әйе, команда. Рамил Шамилевич, сәнсез кирсәм ярыймы? Кер инде, кер, тагын син инде. Тагын син Рамис, күпме керергә була инде минем кабинетка. Рамил Шамилевич, гафу итегез инде. Бер нәрсә дип әйтим, югалып та калдым инде хәзер теге. Иртәгә эштән җибәрә алмассыз микән? Бик теге күп эшләрем бар иде иртәгә. Менә Рамис, ничек була инде ул алай? Син айына инде әллә 7нче тапкыр отгул сорыйсың. Ничек инде нәрсә бит? Белмим, минем кабинетка керүче ул иң яшь керүчеләр арасында ул син һәм минем хатын. Белмим инде мин нәрсә булды инде тагын бүген. Данил абый, менә монда хәзер сезнең миңа теге булышуыгыз кирәк, ярдәмегез. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Нинди сәбәп? Рамил Шамилевич, бәрәңге бакчасын куртмаса башлаган. Шуны агылысы бар иде. Менә бик мөһим эш инде. Җибәр алмассыз микән иртәгә менә үзегез аңлыйсыз инде. Сез дә бит бәрәңгене бик күп ашыйсыз. Юк, ашауын ашыйбыз да. Син бит миңа үзең былтыр әйткәнең, бәрәңгене битердек булды, аны хәзер кибеттән сатып алырга уңайрак дип. Нинди бәрәңге агулау инде ул? Кибеттән алган бәрәңгене курт ашамый менә яны. Шуны ашыйдым бит инде менә шул кибеттән алган бәрәңгене курт. Яңа төрле куртлар барлыкка килгәнме хәзер? Әйе. Моның турыда моның нитергә кирәк әле? Эш планына кертергә кирәк моны. Кирәк булса сезгә дә бирәм. Бәрәңгене бик күп алдым кибеттән, әйе. Курт ашаган бәрәңгенеме? Менә җибәрмәсәгез, курт аша бетерсә, аннары сезгә бирә алмыйм бәрәңгене. Менә кирәк булса, куртын да бирәм сезгә, стенкага куерсыз. Шундый матур куртлар алар. Рамис, син митәсең инде, сөйләшә беләсең инде син. Майлый-җайлый беләсең инде син. Менә эш сезоны икәнен беләсең, эш күплеген беләсең. Миндә инде авыл кешесе булгач, нәрсә эшләтим инде? Ярар барырсың инде. От отгулың не оплачиваемый була. Не оплачиваем За свой счет. Соң әзгене өстәсәгез була бит инде. Ярар. Аның агуда байтак тора бит. Ярар. Булды, сөйләштек, алай булгач иртәгә, иртәгә отгул, берс көнгә
Как штык эшкә, яме? Все, сөйләштек. Рамил Шамилевич, все булды. Кой, кулыгызды кысып әле. Бик зур рәхмәт. И рәхмәт сезгә. Исән сау бул, эшкә йөр инде әйдә Рәмиз, давай йөр инде. Аннан соң Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әйбәт булды бу радиотеатр. Алкышлар монда, алкышлар. Алкышлар кирәк, Данил әфәнде. Әле шуны кадәр фантазия дигез ул бәрәңге кортлар ул бит әле. Бәрәңге кортларын да бирәм дип әйтте. Әйе, Данил әфәнде. Данил әфәнде, бер сорау бар. Сезнең тәҗрибәгез бик олы бугаймы? Сизелә. Бәрәңге кортларын менә теге бүләкә, ансында бүләкә бирәм дигәне, ансы менә гел күңелгә ятты инде. Әйе, бүләгебез дә бар. 2 чакыру билеты ул Киномакска. Билетлар сезнеке. Бәлки берсенә сәламнар әйтергә телисездер. Әлбәттә, менә сүзләрегез бүлдереп шул вакытта файдаланып, бүтәнне бергә танырган Сөсәр радионы тыңлаган дусларыма, хезмәттәшләремә, авылдашларыма бик күп сәламны дип кирәк, исәнлек, саулык, юлларда йөргәндә хәвеф-хәтәрсез исәп саулыкларына кайтып, дөньяларда битеп күрешергә сатыклар белән яшәдем. Я Рабби белән, Ходаем. Амин. Амин, амин. Бик зур рәхмәт. Тагын шалтыратырсыз, тагын ишетишербез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз, яме? Омышлы көннәр сезгә. Билетны каян килеп алырга? Ансы да кирәкме? Әйе, билетны безнең Татар радиосы студиясына килеп алырсыз. Сезнең белән элемтәгә керерләр, әгәр дә безгә WhatsApp-ка язсагыз. Әйе, радио театрда безнең антракт. Антракт. Килеп алырсыз.